Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә кушкан әмерләргә буйсынып, тыйган гамәлләрдән тыелып, Аллаһ Раббыбыз Коръәни Кәримдә һәм инде Расул Әкрам салләллаһу алейһи вә сәлләм әйткән хәдис шәрифенә таянып тормышны алып барган мөэмин мөселман кешесе Әлбәттә инде, Аллаһ Тәгаләнең әмеренә буйсынып, тыйган гамәлләрдән тыелып, шөкранә сафларына, җомга вакытында булган фарыз гамәлләргә, әлбәттә инде, килеп, вәгазьдән гыйбрәт алып, күңелгә тынычлык, иман байлыгы, дога кылып, җомга сәгатьләрен уздыра. Һәм инде барыгызны да иң беренче сәламлибез бөек ислам диненең сәлам белән, Әссәләмү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ Тәгаләгә мактау, дан, шөкер, Расул Әкрам салләллаһу алейһи ва сәлләмгә әйткән сансыз салават шәрифләребез ирешеп, һәм инде бу тормышта дөрес итеп, Һәм инде Аллаһ Тәгалә кушкан әмерләргә буйсынып, тыйган гамәлләрдән тыелып, тормышны алып барырга барыбызга да Аллаһ Тәгалә, иншалла Тәгалә, насыйп әйләсен. Аллаһ Тәгалә, хөрмәтле милләттәшләр, Коръәни Кәримдә безләргә туры юлны күрсәтә. Һәм инде Фатиха сүрәсеннән без аны күрәбез, Иһдинәс сиратал мөстәкыйм, Аллаһ Тәгалә безгә туры юлны күрсәтә. Шик юктыр ки, Коръән Аллаһ тарафыннан адәм балаларга карата иңдерелгән хак китаптыр. Коръән белән гамәл кылучы тәкъва мөэминнәргә дөрес юлны күрсәтүче, караңгылыктан яктылыкка илтүче, калебләргә нурны өстәүчедер. Һәрбер иман иясе Аллаһ Тәгалә бар икәнлеген ант итеп, Аны күрмичә шаһитлек бирә. Раббыбыз Аллаһ кушкан әмерләргә буйсына, тыйган гамәлләрдән баш тарта һәм инде Кыямәт көненә ышана. Аллаһ биргән мал-мөлкәттән, әлбәттә, ул өлеш чыгара, зәкятен түли, садакасын бирә. Мохтаҗларга ярдәм кулын суза, мескиннәргә булыша, дөньяда яшәп ахирәтне искә төшерә. Кыямәт көнендә Аллаһның рәхмәтендә вә ризалыгында булу өчен исән чакта изгелекләр кылып, ахирәт өчен яхшы гамәлләрне тупларга тырыша. Андый бәндәләргә Аллаһ тарафыннан яхшы хәбәр бирелер, һидаять юлын сайлаучылар, ди, ахирәттә башкалардан өстенлектә булганнар, ди. Менә бу тормышта янә шулай мөэмин һәм мөэмин булмаган кешенең аермасын әгәр дә без карасак, Аллаһ Тәгалә әйтә, киресенчә, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә иман китермәгән, Коръән белән яшәмәгән вә инде ахирәткә ышанмаган адәм баласын алсак, андый адәм балаларының киләчәге бик авыр. Аллаһ Тәгаләнең нәфрәтен уятып, газабына дучар була икән шундый кешеләр. Һәм инде Аллаһ Тәгалә, хөрмәтле милләттәшләр, Коръәни Кәримдә безләргә аңлата. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я әйюһән нас. Эй адәм балалары, инна халакнакум мин закари ва унса. Эй кешеләр, ди Аллаһ Раббыбыз, без сезләрне ир вә хатын итеп барлыкка китердек. Ягъни Аллаһ Тәгалә иң беренче мөрәҗәгать итеп әйтә, Эй адәм балалары, игътибарлы булыгыз, Аллаһ Тәгалә сезне барлыкка китерә. Һәм инде адәм баласын барыбер Аллаһ Тәгалә ир вә хатын итеп барлыкка китерә. Йә әйюһән-нәс, әй адәм балалары, белегез ки, Аллаһ Тәгаләнең хикмәте шунда ки. Ирләр янәшәсендә хатын-кызларны бар итеп, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Төп максат, һәрбер адәм баласының Аллаһ Тәгаләгә гамәл һәм гыйбадәт кылу. Аллаһ ризалыгы өчен ниндидер изгелек кылу тормышта. Һәм Аллаһ Тәгалә безләргә, хөрмәтле милләттәшләр, бик күп нигъмәт бирә. Иман байлыгы, саулык-сәламәтлек, күрү сәләте, аяк-үрә йөрибез икән, Аллага шөкер. Һәм инде адәм баласы яши, һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Вәҗәгальнакум шу'уба ва кабаиля литаарафу. Ягъни ир белән хатынны барлыкка китергәннән соң ди, сездән тармаклар вә кабиләләр кылдык. Бер-берегезне таныр өчен, бер-берегезгә ярдәм кулы сузу өчен. Хөрмәтләп яшәү өчен дип Аллаһ Тәгалә безгә аңлата. Дәвам итеп Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Инна акрамакум индаллаһи атқакум". Дөреслектә Аллаһ хозурында ди, хөрмәткә лаек булган кешеләр арасында бар шулар кем дә кем Аллаһ Тәгаләдән куркып, гөнаһлардан баш тартучылар. Инналлаһа алимун хабир дип Аллаһ Тәгалә аятендә әйтә. Шик юктыр ки, Аллаһ белүче һәм һәр эшегездән хәбәрдардыр. Ягъни менә бу тормышта Аллаһ Тәгалә безгә Аллаһка шөкер, менә күпме кешеләргә әгәр дә инде без карасак, һәрбер адәм баласы, әлбәттә, бу тормышта яши һәм инде Аллаһ Тәгаләгә ышанган адәм, ул инде дөрес юлда дигән сүз. Әмма адәм баласының төсе, теле, милләте бар. Әмма Аллаһ безнең кыяфәтләргә дә ди, байлыкларга да беркайчан да карамый. Фәкыйрьме ул, мескенме, җитәкчеме, әллә инде гади кешеме? Ул безнең калебләргә һәм гамәлләргә карыйдыр, дип, Расулыбыз саллаллаһу алейһи вә сәлләм безләргә хәбәр итә. Аллаһ Тәгалә безләрне барлыкка китерә һәм безнең максат билгеле. Һәм бу тормышта Аллаһ Тәгалә әйтә, адәм балаларга, әлбәттә, авырлыклар, кайгы-хәсрәтләр җибәрә. Кемдә ул юк? Кемдер авырый, кемдер якын кешене югалта. Кемдер кәефе юк, тормышны алып барырга. Әмма Аллаһ Тәгалә әйтә, менә бу безнең дин, иман, әлбәттә, ул дәрт бирә. Көч. Чөнки бар шундый кешеләр, зәгыйфь кешеләр, мескен кешеләр, гарип кешеләр. Менә исән адәм баласы саулык-сәламәтлектә аны күреп, шулай бит менә шундый адәм балаларын гыйбрәт алсын дип, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә менә безләргә шундый хикмәтләрне күрсәтә. Һәм әйтә, аларны рәнҗетмәгез бу кашан. Ни өчен? Чөнки аларның догалары пәрдәсез кабул кылына. Расулыбыз саллаллаһу алейһи безләргә аны хәбәр итә. Шуның өчен, хөрмәтле милләттәшләр, тормышның яме ул, әлбәттә, Аллаһ белән элемтәдә булу. Әгәр дә безнең иман бар икән, иман бар икән, Аллага шөкер. Аны кадерләп, аны саклап, бергәләшеп, Аллаһ Тәгалә әйтә, әлбәттә инде, бердәм булыгыз. Милләткә карамастан да, безнең максат бер, Аллаһ ризалыгын алу. Менә сорыйк. җәмәгать, нишләп сез мәчеткә килдегез бүген? Ни өчен? Билгеле, җавап билгеле. Чөнки Аллаһ Тәгалә кушкан әмеренә адәм баласы буйсына. Изге гамәлгә, әлбәттә, ул катнашырга кирәк. Дога кыла, намаз укый, фарыз гамәлен үти. Ә ни өчен? Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы кирәк. Аллаһ та безнең хата-кимчелекләрне гафу итсен дип, без барыбыз да, әлбәттә инде, мәчетләрдә Аллаһ та кушкан әмерләргә буйсынып, тыйган гамәлләрдән тыелырга, без, әлбәттә, монда барыбыз да, шулай бит инде, шөкрана сафларына басып, намаз укыйбыз, бер-беребезне күреп, дустым, кардәшем, кара әле, син күренмәдең, нәрсә булды дип, аралашу. Кемдер мөгамәлә кылу шулай бит инде, сату-алу белән. Эшмәкәрләр бар, төрле кешеләр бар. Шуның өчен менә Аллаһ Тәгалә әйтә, менә хикмәте шунда ки. Һәм Аллаһ Тәгалә менә кушкан әмерләргә буйсынып, тыйган гамәлләрдән тыелып, Аллаһка шөкер дип, Лә иләһә илляллаһ сүзләргә тугры калып, менә бу булган Дәрт, иман, көч, куәт, әлбәттә, ул һәрбер адәм баласында булсын. Кара әле, дустым, без күрәбез икән, нәрсәдер килеп чыкты. Сүз белән, гамәл белән шулай бит инде. Булыр бу әйбер, Аллаһ Тәгалә дога кыл, тапшыр, тәвәккәл кыла дип, әлбәттә инде менә бердәм булсак, ул Аллаһ Субхана ва Тәгалә әйтә, Фазкуруни азкуркум вашкуру ли ва ла такфурун. Мине истә тотыгыз, зикер әйтегез, тәсбихларны тартыгыз, рәхмәт әйтегез ди, мин дә сезне искә алырмын. Авыр булган чак. Әмма адәм баласы шатлыкта да, кайгыда да бертигез Аллаһыны искә алу, шөкер һәм рәхмәт әйтергә тиеш. Һәм инде, җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз ошбу вәгазьләрдән һәрбарчабызга да гыйбрәт алып, тормышны дөрес алып барырга насыйп итсен. Вәссәламү алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.